Үшінші ел білім һәм татулық юлында Қазан Кремлендә Минтимир Шәймиев адамнар күп телле белем бирү комплексларын төзүдә катнашучылар белән очрашты. Алар дәүләт киңәшчесенең рәхмәт хатларына һәм дәрәҗәле бүләкләргә лаек булды. Очрашуда проектны гамәлгә ашыруның торышын да бәяләделәр. Тулырак мәгълүмат киләсе репортажда. Еще уникаль проект Минтимир Шәймиев инициативасы Россия һәм Татарстан президентлары ярдәме белән 2019 елда башланды. Ә бер ел элек Алабуга һәм Казанда беренче ике комплекс ачылды. Башкаланың адамнар күп телле комплексы директоры Айдар Шәмсетдинов әлеге проектның зур киләчәге бар дип саный. Барлыкка килгән мәктәп ул әлбәттә аның йогынтысы хәзер генә түгел, киләчәк буыннарга да мөгаен бик көчле булачак дип уйлыйм, чөнки һәр вакытта милләтнең киләчәге, аның гомумән алганда киләчәктәге иминлеге бары тик менә балачактан башлана. Һәм инде безнең беренче президентыбызның зирәклеге ярдәме белән менә шушы хыялларыбызны без укытучылар хыялларын, балаларның хыялларын хәзерге вакытта тормышка ашырабыз. Шушы залга җыеп, бөтен полиэлемган комплекска үзенең көчен, үзенең сәләтен, үзенең бөтен игътибарын биргән кешеләрне җыеп, уку елы башында аларга чын күңеллән рәхмәт әйтүегез өчен сезгә, үзегезгә бик зур рәхмәт. Чөнки бу бик зур эш, һәм без аның башлангычында, хәзергесендә, киләчәгендә күз алдына тотып, алга таба матур итеп эшләргә сүз бирәбез, һәм шулай булачак та ул. Быел белем көнендә Актанышта һәм Чаллыда 2 комплекс үз ишекләрен ачты. Ә Түбән Камада һәм Әлмәттә 5-6 мәктәпләргә нигез салынды. Яңа мәктәпнең асылы исеменә үк салынган. Адымнар балаларны белемгә һәм татулыкка илтүче максатчан юнәлешне күздә тота. Хәзер яшүсмерләргә рус, татар һәм инглиз телләрендә сыйфатлы белем алу мөмкинлеге бирү бик мөһим. Проектны ЮНЕСКО эшләре буенча Россия комиссиясының җаваплы секретаре Григорий Орджоникидзе да бәяләде. И России, и зарубежья для обмена опытом в области изучения всемирного наследия. Яңарыш фондының попечительләр советы рәисе төзүчеләргә, мәгариф идарәсенә, муниципалитет башлыкларына сыйфатлы эшләре өчен рәхмәт белдерде. Минтимир Шәймиев билгеләп үткәнчә, бу дөнья дәрәҗәсендәге проект. Монда да без беренче. Очень большая работа предстоит перед, как говорится, министерством, я имею в виду по вертикали, по стране, всем тем, кто и академическим институтом, который занимается образованием. Задач, более острые задачи и, как говорится, что должен занимать наши умы, трудно сегодня представить. Безнең мәктәпләрдә балаларга белем һәм тәрбия өчен барлык шартлар да бар. Уеннар да, спорт та, телләр дә. Балалар моннан әлбәттә файдаланыр дип искәртте беренче президент һәм үз оныгы мисалында үрнәк китерде. Мен дә бер внук әйтә, мине Гранд Бабай дип атый хәзер. Менә алар белән сөйләшү җиңел түгел. Миңа Гранд Бабай ди. Тикшереп карадым, чынлап шулай. Не просто Бабай, Гранд Бабай. Адымнар проектын гамәлгә ашыру тармак министрлыклары, предприятиеләре, мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең уртак эш нәтиҗәсе. Архитекторлар, төзүчеләр, иганәчеләр, җитәкчеләр рәхмәт хатларына лаек булды. Масса күләм медиа өлкәсен аерым билгеләп үттеләр. Татмедиа агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев, журналистлар берлеге рәисе, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе җитәкчесе Илшат Аминов, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының радио тапшырулар хезмәте җитәкчесе Тәүфик Сагыйтовка рәхмәт хаты тапшырылды. Ә фондның башкарма директоры, дәүләт советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медаленә лаек булды. Айзилә Батырханова, Дмитрий Второв, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.